Assalamu alaikum, минем әкият тыңларга яратучы дусларым. Мин сезгә бүген үзем турында әкият сөйләмәкче булам. Ә менә Хуҗа Насретдинне беләсезме? Бөтен төрки халыклар да үзләренеке дип санасалар да, ул татарларныкы. Моның ни өчен шулай булганын мин сезгә аңлатып китермен. Ә аңа шәһәтләре бер әкият сөйлим. Хуҗа Насретдин һәм акыллы ишәк турында. Борын заманда бер бик бай солтанга бик яхшы ишәк бүләк иткәннәр. Эй, теге ишәкне карарга дип, сарай алдындагы мәйданга бик күп халык җыелган. Шул вакытта әлеге сарай яныннан Хуҗа Насретдин да узып бара икән. Әлеге ишәкне күргәндә, ай-һай, нинди акыллы ишәк. Минем дөньяда моннан да акыллырак хайванны күргәнем юк әле дигән. Бу сүзләрне ишетүгә солтан сөенеченнән сикереп торган. Яхшы Хуҗа, син минем ишәгемне бик акыллы дип атадың. Мин сиңа 1000 алтын бирәм, син аны укырга өйрәт. Әгәр дә инде укырга өйрәтсәң, тагын өстәп 1000 алтын бирермен. Әгәр дә укырга өйрәтә алмасаң, караны, аркаңа 1000 таяк эләгәчәк. Хуҗа бу сүзләргә шатланып казнадан акча алган да, ишәген җитәкләгән дә өенә кайтып киткән. Солтаннан алган акчага 3 ай буе Хуҗа Насретдин үзенең хатыны белән бик тәмле ризыклар ашап, рәхәтләнеп көн күргән. Менә санаулы айлар да узып киткән. Имтихан тотарга 3 көн кала, Хуҗа Насретдин ишәген ашатмаган. Инде билгеләгән вакытка култык астына китабын кыстырып, бер кулына ишәген җитәкләп, хан янына килгән. Бу могҗизаны күрергә дип сарай алдындагы мәйданга бөтен халык җыелган. Менә Хуҗа ишәк алдына китабын ачып куйган һәм ишәкне китереп бастырган. Бер заман ишәк килгәндә, иреннәрен селкетә-селкетә бер битен ачып куйган. Аннан соң бит буенча иреннәрен селкетә-селкетә укый башлаган. Бу биттә беткәннән соң теле белән икенче битен ачкан, өченче битен, дүртенче битен, шулай итеп ишәк укып чыккан. Халык гаҗәпкә калган, солтан сөенеченнән кычкырып җибәргән. Ой, булдыргансың Хуҗа, ишәгемне укырга өйрәткәнсең. Эй, Хуҗага тагы 1000 алтын бирегез. Хуҗа Насретдин китабын култык астына кыстырган да, казнадан тагы акча алган да, өенә кайтып киткән. Хатыны бу хәлгә бер дә ышанмаган, гаҗәпләнгән. Шунда хәйләкәр генә Хуҗа хатынына карап булай дигән. Эй, хатын, син солтан кебек үзең дә җыенҗык барга ышанасың икән. Кайчан инде синең укый белгән ишәкне күргәнең бар? Мин бит ул китапның битләре арасына сулы бөртекләре сибеп чыккан идем. Ишәгемне имтиханга килер алдыннан 3 көн буе ашатмаган идем. Менә шул бит араларындагы сулыларны ашады, берсен беткәч икенчесен, ансын бетергәч дүртенчесен, бишенчесен, 10нчы битләрен әйләндерде дигән.
Менә шулай, хөрмәтле әкият тыңларга яратучы дусларым. Күрдегезме инде Хуҗа Насретдиннең нинди тапкыр кеше икәнен? Ә безнең бийек язучыбыз Нәкый Исәнбәтнең әле мондый мәзәге дә бар. Хуҗа Насретдин 10 ел буена ай сайын 10 алтын алу бәрабәренә ханның ишәген укытам ди. Һәм әлбәттә инде 10 ел буена син бу аңгыра ишәкне ничек укытып бетерерсең дип гаҗәпләнгәч, беләсезме Хуҗа нәрсә ди? Эй, хатын, 10 ел буена я ишәк, я хан үлер әле дигән. Миңа кызык булды, белмим сезгә ничек булгандыр. Менә шулай мин сезнең белән киләсе очрашуларга хәтле саубуллашам. Ишәк кебек булмагыз, дәресләрегезне әзерләгез, бирелгән китапларны укыгыз.